Саулармысыз, хөрмәтләребез, безнең яшәйбез шулай корылган, нәрсәдер өйрәнәбез, укыйбыз, имтиханнар бирәбез, нәрсәгәдер әзерләнәбез һәм уңышлы гына шул әзерләнгән әйберләрне тагын сынау аша үткәреп үзебезне тикшерәбез. Мәктәпләрдә бердәм дәүләт имтиханнары да төгәлләнеп килә. Бу балаларның гына түгел, әти-әниләрнең дә бик дулкынландыргыч вакыты. Балаларга караганда хәтта әти-әниләр күбрәк бурчыла. Балаларның мәктәп бусагасыннан олы тормыш юлына аяк басуы әти-әни өчен зур җаваплылык. Йыллар буена алган белемне тикшереп, ихтыяр көчен сынап, имтихан бирү бик җаваплы вакыт. Дулкынлануларны җиңеп, үз казанышларыңны күрсәтә алгансың икән, син һичшиксез бәхетле. Гомумән, барлык тормыш имтиханнарында да сезгә уңыш елмайсын. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Без Алмаз Гәрәев һәм тормышның бөтен имтиханында да уңышны кабул итә белүче Зөлфия Шәмсуарова белән Манзараның иҗат төркеме белән тапшыруны башларга әзер. Кайсыңна малай үскәч профессионал футболчы буларак хыялланмый икән. Кемдер үзенең осталыгын ишек алдында чарлый, ә кемгәдер бәхет икеләтә елмая. Ул яхшы тренер кулына эләгән. Бүген мин сезне нәкъ менә шундый тренер һәм булачак чемпионнар белән таныштырам. Алар ишек алдында туп кына типми, ә профессионал тренер белән яраткан шөгыльләрен башкара, футбол уйный. 7-8 яшь кенә булуга карамастан, футбол турында бик күпне беләләр, тупны да уйлап белеп тибәләр. Кемдер капкачы, кемдер һөҗүм итүче, сакчы. Инде беренче күнекмәләрдән үк һәр үзенченең үз роле. Футбол играем. То, что там нужно пинать и защищать ворота. Ну, играешь, веселишься, тренируешься, потом выходишь на поле, играешь в настоящий футбол уже с профессионалами. Ну, такая игра, тренировка. По телевизору смотришь футбол? Ну, редко смотрю теперь. Раньше много раз все время приходил из садика и смотрел все время футбол, если папы дома не будет. А если папа дома будет? Тогда не смотрю. Я хочу стать чемпионом. Менә алар булачак чемпионнар. Тренерлары спорт академиясын тәмамлаган Озат Шәмсетдинов. 7 яшендә карате белән шөгыльләнгән малайны әтисе футболга алып килә. Шуннан бирле Озатны инде футболдан башка күз алдына китерүе кыен. Ул футбол буенча спорт мастеры кандидаты, Татарстан һәм Россия чемпионатлары призеры. Менә инде 5 ел үзен тренер буларак сыный. Моя цель – привить ребенку любовь к футболу. То есть у меня нет такой цели, чтобы все стали какими-то профессионалами. Минем максатым һәрбер баладан чемпион ясау түгел. Иң мөһиме футболга мәхәббәт уяту. Инде 3 яшеннән баланы футболга бирергә була. Әлеге спорт төре аны төрле яклап ныгыта, үстерә. Киләчәктә ул теләсә нинди коллективта үзен яхшы хис итәчәк. Балалар белән эшләү зур җаваплылык ди Озат. Монда футбол кагыйдәләрен белү генә түгел, укытучы, психолог та булырга туры килә. Һәр бала инде кечкенәдән индивидуаль шәхес. Һәрберсенең күңеленә ачкыч таба белергә кирәк. Күнекмәләргә бала үзе теләп йөрергә тиеш. Минем максатым шундый ди тренер. Яшь кенә булуына карамастан, үз методикасы бар. Я очень изучаю много информации и внедряю сначала на себе. Мин бик күп мәгълүмат үзләштерергә, һәр вакыт үсештә булырга тырышам. Яңа укыту алымнарын, күнекмәләрне өйрәнәм. Үземдә сыным, аннан соң гына укыту процессына кертәм. Балаларга кызык булсын өчен күнекмәләрне уен рәвешендә уздырам. Озат төрле яшьтәге балаларга гына түгел, профессионал спортчыларга да күнекмәләр уздыра. Хыялы киләчәктә үзенең методикасын камилләштереп, футбол академиясын булдыру. Озатка һәм аның футбол мәктәбенә уңышлар телик. Татарстан Республикасының дәүләт театрлары үзләренең сезонын ябырга әзерләнә. Шул уңайдан без бүген тапшыру дәвамында беренче театр әһелләре белән сөйләшербез. Хәзер беренчесе Кунакхана сәхифәсендә Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачылар театры режиссеры, Россиянең атказанган артисты, Татарстан Республикасының сәнгать эшлеклесе Ринат Әюпов. Исәнмесез? Саумсыз, хош килдегез, Ринат әфәнде. Турыдан бәреп шуны сорыйш килә менә. Театрның режиссеры, җитәкчесе буларак, быелгы сезоннан сез канәгатьме? Куеласы премьерлар куелып биттеме, чыктымы, юбилейлар, шаралар тиешле дәрәҗәдә үттеме, ул форумнар, анда төрле фестивальләр барысына да өлгереп булдымы? Бигрәк тә быел бит инде юбилей.
сезоны сезнең? 35 ел. Быйыл эш бик күп булды. Шул кадәр өелеп барды. Төрле мероприятиялар булды, юбилей шушы кыссаларында. Әлбәттә, сәнгать әхеле әгәр дә бераз гына тынычланса, канәгать булса, димәк, аның үсеше туктала дигән сүз. Сәнгать әхеле ул һәр вакыт аш булырга тиеш. Дип әйтте, ул бит инде физик туклаклык турында сүз бармы? Дөрес. Шуңа күрә, әлбәттә, максимум шундый юбилей йылында дип әйтик, бик күп эшләр эшләнде, санап киткән эшләр буенча. Мин бер нәрсә белән канәгать, сезон ахырына кадәр безнең артистларыбыз, театр хезмәткәрләре исән-сау һәм яңа сезонга ныклап аяк басыр өчен ял итәргә әзерләнәбез. Тумаган билен сындырырга ярамый дип әйтәләр. Шулай да алдагы планнарыгыз турында сөйләп китегез әле. Әлеләр билгелеме? Билгеле. Менә 23 июньдә без шул юбилей сезонын ябу тантанасын уздырабыз. Бик кызыклы шундый формат булыр дип мин ышанам. Ул менә без беләбез, тамашачылар киләләр һәм сәхнәдә артистларның уенын гына күрәләр. Ләкин бит артистларга ярдәм итүче сәхнә артындагы хезмәткәрләр дә бар. Менә бу сәхнә хезмәткәрләрендә исәпкә алып, һәм артистларның уенын бергә кушып, көтелмәгән менә кызык форматтагы ябылу тантанасы була. 35 еллыкны без бер гаилә иттереп, сәхнә алдында һәм сәхнә артындагы булган тамашаларны бергә кушып, менә шундый котлаулар, анда скетчлар, конкурслар, тамашачылар үзләре катнашачаклар әлеге шушындай ябылу тантанасында. Димәк, һәрбер цехны күрсәтеп, аларга да 35 еллык бәйрәмне татытмакчы була, шулаймы? Әйе, шул ук бүләкләр, сюрпризлар, менә әйтик, безнең вакытта хезмәт итүче бер ир кеше, ул җырлый белә. Җырлый. Менә шундый театр шундый магнит бит инде, ул теге һәр сәнгать әхелен индер бер теге сәнгать учагына җыя. Бу чиракта безнең сәхнә алдында да һәм сәхнә артында да бик талантлы шәхесләр бар. Шулай әлеләрне кайберләр җырлап җибәрә, я биеп җибәрә, шакката. Бу кемсең? Бу сакчы икән, монсы ни цех җитәкчесе ниндер яки машинист, әле алар да шундый сәнгатькәр булып чыга. Алар эшкә килүнең сәбәбе дә шундадыр бәлки. Ничек уйлыйсыз? Чөнки бит инде хезмәт хаклары яшерен батырын түгел, мактанарлыкта түгел, нәрсә дип әйтсәк тә. Дөрес шулай бит. Алар дөрес әйтәсез, аларны сәнгатькә булган менә шундый җылы караш театрга җыя. Театрда анда чыннан да анда биючеләр дә, анда җырлаучылар да, анда шагыйрьләр дә, рәсем ясаучылар да, барысы да ахаңчылар, композиторлар, бөтенесе театрга килеп, үзләренең кайчандыр реальләштерелмәгән хыялларын тормышка ашыралар һәм безнең белән бер рәттән алар хезмәт итәләр. Белгәнебезчә, әле сез сезонны япкач та бит инде театр ул ялга китте дигән сүз түгел, бер атналап эш дәвам итә, чөнки ялның, ягъни шул отпуск дигән әйбернең төгәл көннәре бар, билгеләнгән, саналган. Һәм сез тамашачылар белән хушлашырга ашыкмыйсыз. Нинди чара көтә менә сезонны япкач та әле? Сезонны япкач та без июнь ахырында тагын бер кызыклы чара көтелә. Менә ачык репетиция форматы бар театрларда. Шулай Камал театрында ул, менә бездә дә Кариев театрында да шундый традиция бар. Әйтик, булачак премьераны без айрым тамашачыларны һәм журналистларны җыеп спектакльне тәкъдим итәбез. Менә бу нәүбәттән Александр Гринның «Ал җилкәннәр» исемле повесть феериясын һәрберегез беләдер кебек бит. Менә инде хәзерге вакытта эш процессы төгәлләнеп килә. Менә июнь ахырында без бу булачак премьераны тамашачыларга тәкъдим итәбез. Спектакль беткәчтен бу спектакль турында шундый әңгәмә, опрос шундый форматы булачак. Чөнки һәр кешенең тамашачыларның фикерен белергә кирәк. Чөнки без сентябрь аенда әлеге Ал җилкәннәр белән сезонны ачабыз. Димәк, безгә тамашачыларның фикерен алдан белеп, бәлкем аларның ниндидер үз карашлары, теләкләре булыр, бәлкем яңа сезонда ул яңартылган вариантта күрсәтелгән. Яңартылып, менә тамашачыларның да фикерен күздә тотып, без спектакльне тулыландырып,
сентябрь айында яңа сезонны ачарга ниятлибез. Һәр кешенең үз ал җилкәне бар, һәр кешенең үзенең хыялы бар. Шуңа күрә безнең һәр тамашачының ничек икән үзенең ал җилкәне, ничек икән ул хыялын кайчандыр тормышка ашыра алганмы, юкмы? Менә бу турыда без сөйләшәчәкбез июнь ахырында яшь тамашачылар белән. Демәк бит инде менә ул бер караганда бит инде премьер шикеллеме үзенә күрә, ләкин әле рәсми рәвештә түгел. Менә артистлар мондый очрашуга әзер микәнсез? Чөнки без бит инде менә уйнап бетердек дә, башлыйк дип пәрдә ябылды, бетте, сау булыгыз. Монда бит димәк алай булмаячак. Яки тамашачылар артист белән аралашмаячакмы? Менә бу ачык репетиция беткәннән соң артистлар тамашачылар белән күзгә күз сөйләшү булачак. Алар өчен бигрәк кирәк, нык кирәк дип саныйм, чөнки бу спектакль безнең камерный, ягъни тамашачылар сәхнәдә утыралар, шул сәхнәнең бер яртысында артистлар уйныйлар, һәм тамаша залы ул безнең диңгезгә, океанга үрелә. Анда төрле видео формат, анда фото формат, ягъни шул кадәр теге пространство киңәя, ләкин тамашачыларның саны шикле, 60 кына урын, шундай 60 кына урын. Шундай форматта тәкъдим итәргә телибез без яшүсмерләргә әлеге булачак яңа спектакльне. Ринат әфәнде кунакка килеп барысын да бәйнә-бәйнә аңлаткан өчен рәхмәт яусын. Инде сезонны исән-имин төгәлләп, рәхәтләнеп көч җыеп, яңа сезонда тагы да тамашачыларны берсеннән-берсе кәттә спектакльләр белән сөендергән насип булсын. Амин. Мәдәният һәм сәнгать турындагы мен бик озак сөйләшеп булыр иде, түгелме? Уйлап карасаң, мондый менә премьер алдыннан спектакль күрсәтеп алу, менә дигән реклама булып та яңгырый бит әле. Казан һәр вакыт кайный, анда урнаштырылган гына түгел, оештырылган һәрбер социаль чаралар әлбәттә иң кәттәләре Казан халкына гына түгел, хәтта килгән кунакларның да күңеленә хуш киләләр. Казан шәһәре башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Гүзәл Рәмзил кызы Сәгитов белән нәкъ шул хакта сөйләшербез. Исәмсез, хәерле Казанлыларны һәм башкала кунакларын тагын нинди чаралар көтә, нинди күңелле проектлар көтә? Әлбәттә инде төп проектыбыз безнең милли бәйрәмебез, проект дип әйтергә әлбәттә тел дә әйләнми, ул Сабан туе. Чөнки хәзер менә без яңа елдан бирле Сабан туйга әзерлек башланды. Комиссияләр төзелде махсус. Мен бу ел шундый кызык, бик куркабыз, дөресен генә әйткәндә. Мин шәхсән бик курка торган кеше. Чөнки зурлап. Бик авыр әзерләнгәндә ул килеп чыкмаска да мөмкин. Бик тырышып әзерләгәндә. Теге үлекне юсаң дип әйтәләр бит. Менә шуның кебек күп юсаң. Монда инде шулай да без ышанабыз. Айдар Җаппаров безнең режиссерыбыз, быелгы Сабан туйның Рүзәл Мөхәммәтшин бик каты эзләнде. Материаллар, тарихны, әле ислам диненә кадәр Сабан туйның ниндирәк узуын, ничегрәк, ләкин ул барыбер театральләштергән тамаша булачак инде. Әлбәттә театр режиссеры һәм барыбер да шагыйрь бергә кушылгач, ул ниндидер шундый тамаша булыр, ләкин инде безнең 11 район подворьеларда, иләрдә, аларның һәрберсендә төрле йолалар күрсәтеләчәк. Без бу ел электрон музыкадан башта тартырга җыенабыз. Әлбәттә инде ул 100% үтәлмәс, ләкин менә шундый җанлы уен кораллары, борынгы уен коралларына басым ясарга дигән таләп куйдык. Һәм инде әлбәттә халыкка, менә бөтен килгән балаларга, апаларга, абыйларга барыбыз да милли киемнән килеп үзаңыбызның ныклы икәнен күрсәтсәк иде. Бу төп шарт. Бу төп шарт түгел, әлбәттә төп теләк. Һәм инде әлбәттә милли киемнәреннән килүчеләрне бүләктә көтә. Анда фотозонада профессиональ фотограф булачак. Һәм ул бары тик милли киемнән килгән кешеләрне фотога төшерә. Без аны телеграм-каналда җыябыз бу портретларны, һәрберсе үзенең көн табачак. Һәм инде бәлки киләсе елга Сабан туй йөзләре, лица Сабан туй дигән ниндидер фото күргәзмәдә эшләп булды. Казан халкы килүче кунаклар үзләре беләмсез бу хакта? Менә
Сіздің аша итәбіз, журналистлар аша. Чөнки масса медиа чаралары аша җиткермәсәк, алар әлбәттә безнең теләкнегенә ирештереп булмаячак. Ул милли киемек булмаса да, киемгә бит милли төсмер кертеп бер дә кыен түгел. Мәсәлән, менә сезнең билбауыгызда. Билбау менә шигелгән, ләкин инде бу ел әлбәттә ныграк акцентлар булса әйбәт. Бәлки инде театрларга мөрәҗәгать итерләр. Балалар бакчалары белән бит инде элемтәдә, мәктәпләрдә ниндидер милли киемнәр. Менә алай килсәләр, без теге чын милли костюмнардан килсәләр, biz бик шат булабыз. Әле тантанага кадәр бит әле безнең бүләк җыю чарасы да бар. Матур мизгелләрнең берсе ул Сабантуйның. Әлбәттә, ул безнең традицион чара 23 көнне. Әлбәттә, һәрбер авылда без үзебез балалар булганда бит инде йөридек авылларда, биеп, җырлап, һәрбер өйгә кирип йомыркалар җыеп. Казанда да ул традиция бар. Бәлки инде әле тамашачылар ишетеп тә белмиләрдер дә, ләкин быел менә яңгыратып әйтәсе килә, ул 4 җирдән, Казанның үзәгеннән безнең атлар кузгала. Беренчесе Казан Кирмәннән сәгать 11-дә безнең рәисебезнең резиденциясе яныннан, аннан мэриягә сугылалар, Бауман урамыннан узачаклар. Икенче маршрут безнең Муса Җәлил опера һәм балет театры яныннан китәчәк инде. Аннан соң туган авылымнан бара Петербург урамыннан, һәм инде икенчесе әлбәттә татар бистәсенә, Кермиче иске татар бистәсенә 4-нче атлар менә аннан. Һәм бөтенесе дә Камал театры мәйданында җыелалар. Беренче яртыда 12:30-да алар Камал театрына җыелачаклар, һәм инде 1-дә матур шундый зәңгәр шәл күренеше белән безнең Камал театрының матур спектакль күренешләре белән менә шундый берәр сәгатьлек тамаша булачак. Димәк, кемдә кем бүләк тапшырырга тели икән, Казан Кирмәннән, опера балет театрыннан, Туган авылым комплексыннан, һәм шулай иске бистәдән Камал театрына таба бара торган маршрутта бу үзенең бүләкләрен тапшыралар. Әйе. Ул шундый шәһәрдә булса да, асфальттан барсалар да атлар бик матур шулай күренеш. Борынгы гореф-гадәтләребезне кайтарабыз инде. Әле без каядыр сөйләгәнебез дә бар иде кебек. Сабантуйда җигүле атка су эчерү бик саваплы гамәл дип санала икән. Менә шуның кебек матур гадәтләр сакланса бит инде безнең Сабантуй гомумән 3 нуктада булачак. Ул инде безнең Акыш күлендә традицион рәвештә, шулай ук Дарвишләр бистәсендә, шулай ук Каенлыкта, һәм инде Тынычлык бистәсе Мирный дибез инде безнең иң төп майдан шунда. Менә без әле сөйләгәндә иң төп майдан турында сөйләдек. Айдар Жаббаров, Рүзәлләр турында. Инде әлбәттә һәрбер Сабантуйның үз программасы, ләкин милли кием киеп килсәләр, без аларга да бик рәхмәтле булыр идек. Инде бу ел менә шул Тынычлык бистәсендә беренче тапкыр атлар чаба. Ул моңа кадәр булган, ул 90-нчы елларда әле атлар булган, ләкин атлар зур кеше, күп кеше күп җыела. Авылда бит алай күп җыелмый. Кеше күп җыела һәм тавыштанлык. Шуңа күрә атларны бик теге хәүф-хәтәр килеп чыгарга мөмкин дип моңа кадәр майданга кертмәгәннәр, ләкин быел без шушы пролог вакытында театральләштерелгән тамашада атлар чакырдык, махсус өйрәтелгән атлар, ала бирсә барсы да яхшы булыр дигән өметтә калабыз. Башлану вакытлары билгелеме соң инде? Башлану әлбәттә. Көндез ундамы? 10-нчы яртыда халык җыела башлый, унда инде рәис килеп, менә шушы ишек алларыннан узачак, төрле районнарыбызның, безнең менә бик рәхмәтле без ул җирлекләргә, чөнки алар һәрберсе үзләренең өйләрен, тирәләрен кайгыртып, матур итеп чистартып, һәм инде махсус анда татар халык ашлары һәрбер районга бүленеп бирелде. Нинди татар кемдер эшпишмак пешерә һәм өйрәтә кешеләр. Кемдер шәк-шәк. Ягъни быел ничектер һәм инде һәрбер ишек алдында ул ярыш, кемдер гир күтәрми бездә хәзер, таш күтәрә, лекичә, таш күтәрә, кемдер инде көрәшә, кемдер, ягъни һәрбер подворьеда ихата дибез бит инде без. Үзенең уеннары була. Һәрберсенең аерым бүленеп бирелгән. Сабантуйның традицион менә шушы 11 уены. Һәм булар килгән махсус безнең югары дәрәҗәдә кунаклар гына күрми, бөтен халыкка күренәчәк бит инде. Әлбәттә, без махсус районнарга да әйтәбез.
Ахырга кадәр, сабан туйның нуктасына кадәр сез халык белән эшләргә тиешбез. Без барыбыз да, чөнки без айрым махсус кунаклар өчен генә сабан туй уздырмыйбыз. Халык өчен уздырабыз. Шуңа инде безнең капкадан кергәндә чакырып торучылар булачак. Имин матур булсын, иң мөһиме иминлек бүгенге көндә. Хәрәкәттә бәрәкәт проекты турында да біз әлбәттә милли проектлар жейге шыққаш айруча көп уздырабыз, аларның барысында бүгін санап узмыйм, вакыт та җитмәстер әйе. Ләкин хәрәкәттә бәрәкәт турында әйтмичә мөмкин түгел. Менә 15 көнне без беренче хәрәкәттә бәрәкәтне матур итеп уздырып җибәрдек. Быел безнең нәрсәсе ул хәрәкәттә бәрәкәт диючеләр дә булыр. Әле күпләр бәлки ишетмәгәннәрдер дә, ләкин инде без яктыртырга тырышкан идек. Хәрәкәттә бәрәкәт ул төрле спорт һәм биюгә багышланган дәресләр иде ул. Урамнарда, паркларда, скверларда, ләкин быел без нишләргә булдык? Бар тик татар биюенә генә багышларга булдык. Сибир татарлары, Урал татарлары безнең бит күп юнәлешләре бит, бию төрләре дә. Һәм инде милли борынгы уен кораллары белән дә таныштырабыз, һәм биюгә өйрәтәбез. Һәр пәнҗешәмбе Жейнең һәр пәнҗешәмбе Камал театры Кабан буена килсәгез, сез хәрәкәттә бәрәкәттә 18:00 кичке сәгать 6-да шушы биюгә багышланган сәгатьләрне үткәрә аласыз безнең белән. Өстәвенә керү ирекле, катнашучылар бөтенесе дә инде шул бию хәрәкәтләрен өйрәнеп, рәхәтләнеп, файдалы итеп вакыт үткәрә ала. Шундый матуруза, әле Кабан күлене өчен без татар биюенә генә багышларган булдык, чөнки ул шундый берләштерә безне беренчедән. Икенчедән, хәтта татар кешеләре өчен генә түгел, туристларга да кызык бу биюләргә өйрәнү. Бик күп кеше җыела, һәм инде бер урында гына бер вакытта булса, тагын да менә сезнең ашада белерләр иде, килерләр иде. Һәм менә шушы чыннан да берләшү безнең өчен төп максат бүгенге көндә. Үзебезнең милли үзаңыбызга ясалып, басым ясалган бердәмлек югалмасын, бары тик файдасы гына тисен. Эшегездә уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт сезгә. Хәерле көннәр. Килгәнегез өчен. Бию турында сөйләшкәч, биюче Айгөл Кыямова турында да сюжет карыйсы килеп Без дә биебезме? Сәхнәдә гөрләтеп бию җанга рәхәт бирә. Тыпырдатып басулары, дәррәү идәнне селкетүләре, нинди осталык, сәләт. Айгөл Кыямова сәнгать өлкәсендә инде кичкенәдән, ә бүген без Айгөлне назлы әни, яраткан хатын, сөекле бала буларак та белербез. Ник дисәгез, без аны әнисе һәм ике татлы җимеше кызлары белән бергә һава сулап йөргәндә очраттык. Гомумән бит инде минем гаилә сәнгать, иҗатка бай гаилә. Шуңа күрә инде мин ерак китмәдем. Яки җырга, яки биюгә, сайларга туры килде инде. Менә бию якынрак, күңелгә якынрак. Шуңа күрә кичкенәдән шулай биеп, әни биюләр куеп, садикта да биеп, мәктәптә биеп, и шулай китте. Яшерен түгел, Айгөл Татарстанның халык артисты, җырчы Әлфис Кыямовның кызы. Гаиләдә дә җылылык тыйып үскән, сәләтләрен үстерүгә дә игътибар зур булган. Әти инде ул минем әни миңа биюләр куйган булса, әти инде теге кызым әгәр дә биюне сайлыйсың икән, төпләп уйларга кирәк, образование булырга тиеш дип, менә училищега өндәүче, итүче ул минем әтием булды. Мин аңа шиксез рәхмәтле, чөнки ул база, училище ул менә база инде. Шуңа күрә аннарысын беренче биюләр, сольный чыгышларымда әти табып, әти безне таныштырып, менә минем укытучыларым Ләйсән һәм Айрат Хәметовлар, менә алар белән таныштырып калдырып, алар миңа биюләр куеп, әти белән концертларга, беренче гастрольләрем әти белән булды. Менә бөтен башлангыч әйберләрне миңа әти өйрәтеп калдырды дип әйтә алам. Үз гаиләсендә ул сәнгать кешесе. Раил белән алар ансамбльдә танышалар. Раил анда 2006 елдан булса, Айгөл 2009 елда килә. Яшьләр бер-берсенә гашыйк була. Узакта үтми, гөрләтеп туйуза. Ансамбльдә тагын бер гаилә туа. Узак йөрмәдек, менә килдем дә, таныштык та, кавыштык та, безне парга бастырдылар да, без шуннан менә парлап биебез дә, бергә яшибез дә дигәндә гөрлибез, иҗат итәбез.
Киресенчә дип уйлыйм. Безнең өлкәдә эшләгәндә, бигрәк тә хатын-кызларга ирең бу өлкәне аңламый икән, ул барыбер ахыр чиктә бала тугачмы ул, барыбер син китергә мәҗбүр буласың. Чөнки ул кыен алай. Менә минем очракта инде бу ниндидер Ходай бүләгедер дип уйлыйм. Шуңа күрә без бер-беребезне аңлыйбыз. Ул киресенчә миңа ярдәм итә һәм зур терәк. Ике кыз үстерәләр. Олысы 1-нче сыйныф тәмамлаган, икенчесе әле апрель аенда гына туган. Хезмәтеңне күреп торсалар, терәк өчен гаиләң, балаларың булса, шул түгелме бәхет? Монда икеле. Шуңа күрә бер яктан сәләтләрен карыйм. Әгәр дә чынлап та менә теге җаны тәне белән бисем килә дип менә шундый әйбер күрәм икән, әлбәттә без Раил белән алның ике ягында барабыз, ярдәм итәбез, өйрәтәбез дигәндәй. Әгәр дә сәләте юк икән инде басым ясамыйбыз. Ансы бер як. Икенче яктан инде хатын-кызның күбрәк хатын-кыз бәхете телим мин аларга. Барыбер шын хатын-кыз булып, кияүгә чыгып, ир хатыны, балалар тәрбияләү ул менә иң мөһиме дип уйлыйм. Карьера инде ул менә аннары. Менә булар җитешле булса, карьерага була эшләп. Биюнең дә бит төрлесе була. Кай бер җирдә чынлап та чыктың, шулай хәрәкәтләр наборын эшләдең дә кирип киттең. Бар биюләр әкият кебек башыннан ахырына тиклем ниндидер бер сюжет ашасың, халыкка җиткерәсең. Берәр нинди матур чәчәк ата һәм ул бит кире шиңә, менә биючеләрнең тормышы да шулайдыр дип уйлыйм. Без әкренләп менә шулай итеп үзебездә эшләп, чәчәк атабыз, аннарысын барыбер артка таба атлыйсың һәм җырчылар мәсәлән бит алар 40 яшьтә дә, 50 яшьтә дә, 60 яшьтә дә тавышы саклана икән, алар җырлый алалар. Без инде барыбер я укытучыга, я ниндидер бетән төрле шундыйрак һөнәр направлениелар алабыз инде. Киләчәктә ни буласын белми яши адәм баласы. Тик тормышның матурлыгын күреп, кадрын белгәндә генә яшәү дә җиңел, рәхәт бит. Манзара тапшыру өчен Дина Саттарова, Азали Прокофьева. Чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез белән дә рухи багланыш өзелмәсен, һәр чак аралашу булып торсын иде дигән теләктә, Дәрия сәхифәсенә күчик. Сүзне хезмәттәшебез Ләйсән Гайнуллинага тапшырабыз. Ләйсән, рәхим ит. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. 2 ай элек башланган әзерлек 8 районнан 9 кызны сайлап алырга мөмкинлек бирде. Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Оренбург татар драма театры сәхнәсендә конкурсантлар, жюри әгъзалары һәм тамашачылар каршында үз осталыкларын тагын бер кат күрсәтте. Татар кызы матурлык һәм уңганлык бәйгесен Оренбургның татар милли мәдәни мөхтәрияте өлкәнең Ак калфак татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы белән берлектә 5нче тапкыр үткәрә. Мин үз халкымның мәдәниятенә бик зур игътибар биргән гаиләдә үстем. Әнием татар, әтием Дагестан булса да, әнием һәрвакыт гырыф-гадәтләрне бик саклап безне яшәтте. Быелгы бәйгенең үзенчәлеге ул Оренбург татар драма театры тарихы һәм бүгенгесе. Biz teatrımızın içki яктан да, тышкы яктан да, төрле яктан кызларыбызга өйрәтеп, һәм алар бүген үзләренең чыгышларында Ак калфак спектакленнән үзек күрсәттеләр. Конкурсантлар татар мәдәниятен заманча тәкъдим итәргә тырышты. Һәркемнең үз сәләте, кемдер оста сөйләүче, кемдер биюче, кемдер оста җырчы. Диана Шаймуратова Казанда узган Сара Садыкова исемендәге бәйге лауреаты. Татар халык ашлары күп төрле. Шуңа да аш-суга осталыгы конкурсында кызлар сәхнәдән үз гаиләләренең яраткан ашлары турында сөйләде. Бәйгенең төп шарты татар телен камил белү. Жюрига кызлар арасыннан иң-иңнәрне сайлау җиңел булмады. Беркем дә игътибарсыз калмады. Төрле номинацияләрдә җиңүчеләргә яшел хәситә, дипломнар һәм җирле татар школлары әзерләгән кыйммәтле бүләкләрне Оренбург өлкәсенең татар хатын-кызлары оешмасы Ак калфак җитәкчесе Альбина Абсалямова тапшырды. Бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән кызларга бүләкләрне Ак калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Кадрия Идрисова тапшырды. Ә менә Элиза Гаджиева планшетка да ия булды.
Шулай да матурлык һәм сәләтлелек бәйгесендә 9 чибәрдән берсе җиңүче булырга тиеш. Бүген Татар кызы 2023 исеменә лаеклы безнең Байгильдина Алсу. Иң төп бүләк 50 000 сумга сертификат. Сертификатны Оренбург татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Илдус Дәүләтов исеменнән мөхтәрият әгъзалары тапшырды. Алсу Байгильдинага тантаналы рәвештә Оренбург дизайнеры Глюзя Мушарапова эшләгән затлы ташлар белән бизәлгән калфак һәм хәситә кидерделәр. Матур холыклы Оренбургның халкы һәм менә шушы үз милләтебезне саклап калып, телне киң җәелдерү өчен һәм инде балалар белән, яшьләр белән, яшүсмерләр белән эшләү өчен бик күп көч салалар алар. Оренбург өлкәсен Казанда лаеклы итеп күрсәтергә тырышырмын. Алсу Байгильдина халыкара татар кызы 2023 бәйгесенең ярым финалында Оренбург өлкәсен тәкъдим итәчәк. 19 майда Башкортстанның Ярмәкәй районында халкыбызның ынтылып барган юга җыю дип аталган йоласы җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителде. Гади генә юа җыю күренешен Ярмәкәй халкы җырлар һәм токмаклар, уеннар, тапкыр әйтемнәр, мәкальләр ярдәмендә татар халкының ихласлыгын, осталыгын, зирәклеген ачып салды. Урындагы хәбәрчебез дә чарада катнашып, юа үләнен танырга өйрәнеп, гүзәл табигатьле Башкортстанның алан кырларында йөреп кайтты. Таулар артыннан килеп чыккан тулы болытлар менә түгеләм бит дип Ярмәкәй ягына агылды. Бәхеткә каршы яңгыр тамчылары кызлар күз яшы кебек 1-2 тамчы тамарга да өлгермәде. Әллә каян килеп чыккан шаян җил малае болытларны куып алып китте. Тау асты яланында апалар, абыйлар мәш килә. Казан асылган учак ягып кемнәрдендер көтәләр. Бүген Ярмәкәйлеләр ата-бабадан килгән юа җыю йоласын бәйрәм итәләр икән. Сугыш чорында һәм сугыштан соңгы ачлык, ялангачлык вакытында юа гына түгел, кычыткан, балтырган, сәрәнә, кузгалак кебек үсемлекләр хәлсезләнгән халыкны аякка бастырган. Бу нәрсә бу? Шешкә, бу бит безнең Әргизем бай дигән шешкә. Үзе без шәйтсәк умырзая. Башкортстанның искитмәле гүзәл табигатьле Ярмәкәй районының Ярмәкәй авылында татар халкының милли йолаларын барлау, саклау буенча зур эш алып барыла. Юа җыю йоласын оештыручыларның берсе булган Тәнзилә Ханнанова сүзләренчә, ул җитәкләгән Ярмәкәй районы Аккалфак хатын-кызлар берләшмәсенең һәм шул ук исемдәге фольклор ансамбленең төп бурычы татар халкының гореф-гадәтләрен, мәдәниятен, телен саклау, балаларны дөрес тәрбияләү. Шуңа күрә чараларга мөмкин кадәр күбрәк кешене җәлеп итәргә тырышалар. Әбделкәрим авылында узган Нәүрүз бәйрәме, Усман Ташлыдагы Каз канаты, Ярмәкәйдәге көз бүләкләре чаралары куйган шул максатларга җавап бирә. Без бәләки чакны юаны табы эзлибез, таба алмагач кычкыра идек. Юа бабай чык, этең тешли чык, чык. Юа бабай этең тешли чык, чык. Без менә бәләки чакта юа бабай чык, чык. Эт өрә бүре килә, сарыкларыңны ашап бетерә дип такмаклап дия торган иде. Шулай такмаклап алдык әле. Әйдәгез. Юа бабай чык, чык. Эт өрә бүре килә, сарыкларыңны ашап бетерә. Тәнзилә һәм Рәис Ханнановлар җитәкчелегендә оештырылган юа җыю йоласы Ярмәкәйнең гүзәл бер аланында башланып китте. Аккалфак фольклор ансамбле, Ярмәкәй егетләре гармунчылары һәм мәктәп укучылары бию, такмазалар аша файдалы үләннәрне чүп үсемлекләреннән аерырга, чараның төп сәбәпчесе булган юаны яки кыр суганын ничек җыярга икәнен бәйрәмне тамаша кылучыларга күрсәттеләр. Бүгінгі жеткірәсі мәгълүматларым менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Шыты авылы яныннан мишә уратып ага, шатлык өстәп ерак юлдан шыршылар каршы ала. Питрәш районы Шыты авылы бик борынгы авыл. Борынгы Шыты авылы Алтын Урда чорына карый. Тора бара Мишә елгасы юлын үзгәртә, шуңа күрә авыл кешеләре Шыты авылының хәзерге урынына күчеп китәләр. Булгауыр гасырлар шауын, йыллар гарасатын исән-имин кичкән Шыты авылында бүген тормыш гөрли, авылның килеп чыгышын, нинди сынаулар аша үткәнен, күп гасырлык тарихын тулырак киләсе сюжетны карап белербез. Үткәнен белеп, киләчәккә ышаныч белән яши Питрәш районы Шыты авылы халкы. Бу авылның тарихы 17 гасырга тоташа. Менә монда 3 акрым гына
авыл булган. Су киткәч, кешегә бит яшәү чыганагы су, ул вакытта бигрәк тә бөтен кеше юынган, эчкән суы да барысы елгадан булган. Су күчкән, су чыгып биткән авылга дип сөйли әбиләр сөйләве буенча. Су күчкәч, авыл халкы күчкән менә су булган җиргә, Мишәгә, Мишә янына. Монда чытырманлык булган, агачлар, куаклар булган, кыргый хайваннар йөриләр дип сөйлиләр иде безнең әби әйтә, шулай дип әбиләр сөйләгән инде. Ул чытырманлыкларны ягып, ул ерткыч хайваннарны куып, чытырманлыктан алынган Чыт авылы. Кайбер мәгълүматлар буенча, Чыты 17 гасырда яшәгән суфи шагыйрь Мәүлә Кылыйның туган җире. Бу хакта онытмыйлар, аның исемен мәңгеләштерергә тырышалар. Хәзерге вакытта авылда шагыйрь исемендәге парк сафка бастырылу алдында тора. Шулай ук 33 ел буе авыл халкына иман нуры тараткан мәчет тә Мәүлә Кылый исемен йөртә. Әлеге мәчетнең дә авыл тарихында үз урыны бар. Данлыклы эшмәкәрләр дип әйтик, Әҗимовлар Казанда таш мәчет салдырырга уйлагач, 1886 елда үзләренең агач мәчетләрен безнең нәкъ шушы урынга кайтарып урнаштыралар. Ул мәчеттә манарасы биегрәк иде. Ул мәчет 1989 елга кадәр тора, эшләп килә. Соңра ул зерна склады булып тора колхозлар заманында һәм 1989 елның 6 октябрында төнге сәгать 3:00 тирәсендә ул мәчет ава. Чөнки мин үзем дә хәтерлим, ишеттем. Ул бик тавыш белән ауды. Шуңа кадәр аны җимермәделәр. Бу мәчет 1990 елда салына, бүген исә аңа янкырма төзү эшләре бара. Соңгы 5 елда гына мәктәп, мәдәният йорты, почта бүлекчәсе биналарына да капиталь ремонт башкарылган. Авылда 500-гә якын кеше яши. Чыгышы белән Чытыдан булган кешеләр дә биредә еш кунак була. Зөфәр хәзрәт Вәлиуллин да шундыйлардан. Әтисенең туган авылында аңа бәйле хатирәләре белән бүлеште ул. Минем әти шушы авылныкы. Ул заманда бик данлыклы көрәшче булган, ул бик күп тапкыр авылларда батыр калган, районнарда батыр калган, Казаннарда батыр калган кеше. Мелек Шәйб доласы бириләр яны. Кушаматы Аюй. Әтисенең кушаматы Галиулла исемле минем бабай. Аның кушаматы Сөлек. Хайранына данлыклы көрәшче булган. Ләкин ябык кына минем шикелле кеше ул. Шуннан көрәшкән вакытта моннан сорый торган булганнар. Ничек син башкалардан сорый торган булганнар? Ничек син шуны гына җиңә алмыйсың? Ябык кына бер нәрсә инде бит инде ул дип. Тегеләр әйтә икән, ул Сөлек шикелле шуада чыга җиңеп булмаган дип. Шуңа күрә минем бабайның кушаматы Сөлеге. Менә шулай. Чыта авылы тарихында үз изе булган һәркем үткәнен дә белә. Бүгенгесенә һәм киләчәгенә дә битараф түгел. Борын заманда торганнарды агай энеле ике туган. Әкият димәгәйме? Берсенең исеме Сөйлә булган ди. Икенчесе Сөйләмә булган. Бер көнне Сөйлә базарга киткән. Димәк, кем өйдә калган? Сөйлә киткән, Сөйләмә калган. Алайса Сөйләмен. Бәдәшәник башланыгыз. Сөйләмә дисең бит. Әйдә хезмәттәшебез Миләүшә Ризванова сөйләсен. Ул дөньядагы кызык хәлләрне бик күп белә. Миләүшә Рәхимит. Үзләре куркыныч, үзләре юеш, үзләре салкын. Алмаз белән Зөлфия түгел инде, сүзем әлбәттә еланнар турында. Еланнарның якынча 3000 түрі билгеле. Алар Антарктидадан башка бөтен җир шарында таралган җан ияләре. Барлык еланнар да йырткычлар. Алар тере азык, вак кимерүчеләр, кошлар, бакалар, балыклар, бөҗәкләр, үрмәкүч сыманнар, суалчаннар белән туклана. Еланнар гадәттә табышларын үтереп ашыйлар, тузбаш елан яки кара елан тере көенчә йота. Еланнар туфрактагы тибрәнешләр аша тәнендәге махсус рецепторлар ярдәмендә ишетә, корбанны яки йырткычны исеннән теле белән тоя. Шуңа күрә еланнар еш телләрен чыгара, кешеләр еланның бу гадәтен үзләренә янаган кебек кабул итә. Африкада иң зур тешле кара елан Габон яши. Аның озынлыгы 2 метрга якын, теше 5 сантиметр. Иң озын агулы елан патша кобрасы, ягъни Гамадриада, Көньяк Көнчыгыш Азияда очрый. Озынлыгы 5 метр ярымга кадәр җитәргә мөмкин. Патша кобрасының чагуы, мәсәлән, филне дә үтерә. Иң озын коры җир еланы тайпанның буе 2 метрга җитә. Яшәгән җире Австралия. Тайпан агуы атаклы юлбарыс еланы агуыннан да 9 мәртәбә зәһәррәк. Бер тайпаннан 110 миллиграмм агу сугарга мөмкин. Бу 218 мең тычканны үтерергә җитә.
Менә шундый йыланнар, менә шундый кызык җан ияләре. Кызык дөнья сәхифәсендә сезнең белән мин Миләүшә Ризванова булдым. Сүз Алмаз белән Зөлфиягә. Сау булыгыз. Киләчәкнең башы бүгенгедә нинди шатлык, картлык көнеңдә оныкларың сиңа рәхмәт әйтсә, матур итеп туган телеңдә. Матур әйттең. Бүген бездә кунакта халыкара олимпиадада гран-при яулаган Ихтияр Кыямов. Ихтияр, сәлам, хуш килдең. Әлеге шигырьдән үзекне юкка гына укымадым, чөнки олимпиада нәкъ татар теле һәм әдәбияты фәненә багышланган иде. Шулаймы? Шулай. Халыкара булгач нинди форматта үтә дигән сүз ул? Бу димәк инде Олимпиадада катнашучылар Россия төбәкләреннән, Татарстаннан һәм Россиядан чит илләрдән килгән катнашучылар да бар дигән сүз. Мәсәлән, быел Казакъстаннан, Төркмәнстаннан, Үзбәкстаннан килгән кешеләр бар иде. Һәм менә шушы бөтен катнашучы укучылар арасында син бердән-бер безнең Ихтияр Кыямов җиңү яулаучы булып чыктың. Бик үк алай ук түгел, гран-при ияләре 3. Ул да булса берсе Татарстаннан, икенчесе Россиянең төбәгеннән һәм өченчесе чит илдән. Мин менә Татарстаннан гран-при иясе булдым. Афәрин, Олимпиада нәрсәдән гыйбарәт булды? Нинди сынаулар аша үттегез? Олимпиада 3 турга бүленгән. Беренчесе татар теле, икенчесе татар әдәбияты һәм өченчесе проект яклау иде. Бу елны проектлар ЮНЕСКО мирас сагына темасына багышланган иде һәм без әзерләнеп килеп, үзебезнең темаларны тәкъдим иттек жюри әгъзаларына. Беренче тема сайладың менә. Мин Кол Шәриф темасын сайладым һәм Кол Шәрифне кем шәхес буларак ачырга тырыштык минем укытучым Рамил Ханнанов белән. Һәм Кол Шәриф мәчете турында да мәгълүмат тупладык. Нинди шәхес ул синеңчә менә? Дәүләт җитәкчесе булган Кол Шәрифебез безнең ул бер караганда мәгърифәтче дә, үзе тарихчы да, шагыйрь дә. Кол Шәриф ул чынлап та безнең тарихыбыз, милләтебез өчен бик мөһим шәхес, чөнки ул Казан ханлыгы чорында яшәгән, безнең халкыбыз өчен иң шундый данлыклы чорыбыз дип әйтсәк тә була инде. Ул сәйид булган һәм бик кызык мәгълүмат таптык. Мәсәлән, ул Мәскәү белән Казан арасында яхшы мөнәсәбәтләр урнаштыру яклы булган, ләкин аны бөтен кеше тыңлап тормаган дип әйтсәк тә була инде. Шуңа күрә шундый фаҗигале нәтиҗәгә килде Казан ханлыгы. Ләкин Кол Шәриф ул шагыйрь буларак та танылган үз заманында, сәясәт эшлеклесе буларак та танылган. Менә аның бөтен кул язмалары диярлек яндырылып бетерелде диләр. Менә яңа кул язмалар табылмадымы алай булай? Аның хәдәр тирән казымадык. Без менә кулыбызда булган, кулыбыз сузалып алырлык дәрәҗәдәге мәгълүматны гына кулландык. Ләкин алайда байтак кына җыелды. Кызыклы гына проект ясадык. Менә безнең проектыбызның үзенчәлеге шунда. Без ВКонтактеда төркем ясадык. Һәм шул төркемдә Кол Шәрифкә багышланган бөтен мәгълүматны топлап куйдык. Бүгенге көндә һәр менә теләгән кеше шул төркемне табып Кол Шәриф турында үзенә. Әлбәттә. Бу сокланып тыңлап торам. Бу телгә мәхәббәт сиңа билгеле инде гаиләдән киләдер. Шулай да сиңа бер дә менә әйдә укы улым дип торучы булмагандыр. Син үзең яратып, үзең шуңа тартылгансыңдыр. Бу үзе дә бик кызыклы тарих, чөнки кичкенәрәк чагымда әти, әнием миңа китаплар укытырга тырышалар иде, ләкин мин бик алай коелып төшеп укырга. Кушканны эшлисе килми бит ул. Үзеннән үзе килсә генә укыйсы килә башлый. Минем иң беренче мәхәббәтем, әдәбиятка карата мәхәббәтем укытучымнан башланды, Рамил абый тырышуы белән. Мин шулай кызыгып китеп, ул менә Рамил абый берәр әдәби әсәр турында сөйләгәндә, ул аңа үзенә дә кызык. Ул шуңа күрә аны тәмләп иттереп кызыктырып сөйли белә. Шул менә ул сөйләп ала да, мәсәлән, Габдрахман Әбсәләмовның Ак чәчәкләр романы турында. Син шулай кызыгып тыңлыйсың да, өйгә кайткач каралы укырга кирәк, бу кызык әсәр ахыры дип укырга тотынасың. Шулай әкрен-әкрен хикәяләр, повестьлар, романнар укып, шулай берникадәр дәрәҗәдә тәҗрибә дә, гыйлем дә тупланды инде. Шуңа да инде укытучылар менә бит аны җирдән аерып алып, ниндидер югары катлам профессия кешеләр дип инде юкка гына атамаганнар. Хәзер әлбәттә мөнәсәбәтләр үзгәрсә дә, ләкин фәнгә мәхәббәт уятучы кеше ул әлбәттә укытучы. Әлбәттә. Иң беренче чиратта. Менә монысы проектны ачыкладык без, әйме? Әйе. Татар теле өлешендә нинди биремнәр иде, нәрсәләр эшләргә туры килде? Татар теле буенча 10 сорау булды, ялгышмасам. Ул тел гыйлеменең, тел белеменең төрле юнәлешләренә, өлешләренә караган биремнәр иде. Шул исәптән синтаксис, ул җөмлә төзелеше. Бу язма рәвештә бар диңме? Әйе, тест рәвешендә булды ул. Синтаксис, морфология, исем, фигыль, сыйфат, шуның ише.
Әдәбият өлешендә? Әдәбият өлешендә әдәбият теориясына караган сораулар, мәсәлән, нәрсә ул трагикомедия, нәрсә ул драма, комедия драмадан нәрсә белән аерыла, шуның ише сораулар иде. Һәм әсәрләргә кагылышлы сораулар, мәсәлән, Мәхмүд Хәсәновның язга ажаган романы буенча шактый сораулар булды. Шундый рак сораулар. Ихтыяр, син быел мәктәпне тәмамлыйсың, шулай бит? Димәк, бердәм дәүләт имтиханнарын тапшыру вакытлары барадыр инде. Нәтиҗәләр көтәсең? Нәтиҗәләр килде. Аллага шөкер, рус теленнән яхшы булды, 83 балл җыйдым 100 баллдан. Ә математикадан мин база дәрәҗәсен яздым, 5-легә яздым. Бу гаҗәпләндерде инде бөтен халыкны, чөнки мин математиканы бик начар белә торган бер кеше. Пушкин кебек бу син математика белән бетте. Ләкин алайда 5-легә язылган, Аллага шөкер. Һәм киләчәктә син безнең Алла бирсә кемлеккә белем алып, нинди һөнәр үзләштерәчәксең? Хәзерге вакытта мин үземне филология өлкәсендә гыйлем тупларга юнәләм. КФУга, Казан Федераль университетына, филология һәм мәдәният ара багланышлар институтына кереп, татар филологиясын үзләштерәсем килә. Һөнәрчелегем журналистика булыр дип уйлыйм. Ләкин киләчәктә әйтеп булмый инде, дөнья үзгәреп тора. Бәлки журналист түгел, бүтән өлкәгә, бәлки фәнгә. Шалт иткән сорауларга шалт иткән җаваплар, ихтыяр, афәрин, без горурланабыз. Чөнки халыкара дәрәҗәдәге олимпиада ул инде юкка гына шулай дип аталмыйдыр. Сиңа киләчәктә дә укуыңда әле башта укырга кирип, укуыңда уңышлар теләп калабыз һәм шул уңыйдан без Ак юллар сиңа. Рәхмәт. Башкортстанның Туймазы районы Төмәнәк авылы янында ашык һавада урнашкан Бабай утары татар тарихи мәдәни музей комплексы белән танышыйк. Бу утарда умарта шыйырты, тимер шыйырты, абзар, йорт, кара мунча кебек мәдәни үзенчәлекләр урын тапкан. Тулырак киләсе видео язмада. Табигатьнең гүзәл мәле. Без Башкортстанның Туймазы районы Төмәнәк авылыннан ерак түгел генә урнашкан Бабай утарында кунакта. Бер яктан тау, икенче яктан нарат орманы урап алган. Биредә композитор, шагыйрь булып танылган милли җанлы Фәнир Галимовның 18-20 гасырдагы ихата музей комплексы урнашкан. Без бәләк чакта булган йортлар инде булар. Мин инде Бабай булгач, оныклар барка килгәч, аларга сөйләп карыйсың. Алар бит инде телефоннан да, телевизордан күреп кенә анда да әле үткәрү кенә бара. Менә алар аңлый аңламыйлар. Ничек сез 30 яшәдегез, ничек сез телефонсыз яшәдегез, ничек сез телевизорсыз. Менә шушыны күрсәтәсе килде. Һәм шушы әйберне үземнең оныклар белән бергәләп шулай безне булдырдым. Әлеге йортларның эченә керсәң, элекке заманнарга кайткан күк буласың. Өй түрендәге мич, сәке, патефон һәм көзгеләре шундый мөхит тудыра. Буларның барысында эшләп чыгарга нибары 1 ел таләп ителгән. Хәзерге вакытта исә без 20нче гасыр ихатасында. Биредә йорт, амбар, келәт һәм хәтта кара мунча да бар. Ишекне ачып җибәрүгә кара мунчаның исе борынга килеп бәрелә. Кызык, үзеңне музей комплекста дип тә әйтмәссең. Бу йортны үзебезнең күрше авылдан гына Дүрмән авылыннан без инде яңа йорт салганнар да шушы нене кран белән генә күтәреп алып кайтып без аны утырттык. Һәм инде ул теге үзенең хәтта исендә шушы кешеләрнең үзебезнең әти бабаларыбызның исләре дә шушында менә. Алар пишкә яккан, пич исләре бар монда. Шушындый монда голландцы бар, яны без инде аны куймадык. Һәм инде төтен исе дә бар йортта бу. Һәр кем кирип бу йортта үзенең бала чагын, үзенең ата-анасын искә ала торган йорт монда кирип, инде бик күп кешеләр җылап чыгып китәләр, чөнки туган йортларын,
көбісі сүрткен, көбісі қонақ шет жерлерге кеткендер. Енді мына бұл жақта біздің тур мынсы болса, мынсы енді біздің әнелеріміздің икмәк пішірген. Мына бұл жағда менің өзімнің исымақ енді мен аны шындай тұрып қарайым, шошылай тұрып отырып, самауырдан әнкейбіз шей ясай тұрған ебінде, пешінде не пішіп тұра тұрған шой тұрып, мына өзіміздің әр кімде де шошынды үйді мына. Кімдеген алсаң да, кім қонаққа келсе, біздікі де шылай еділер мына. Шошындай шушы нәрсекей бізді тетрендіріп жібері, әмінде көңілге рәхәтлік бере мына шушай бір тегермен алып қайттық, жел тегермені, аны енді біз ол 150 елағарға ғасыр ярым. Біз әні Шувашстаннан Фәлвәлі Ахматов білән бек көп беріп, іздеп, азақ сырап қайтқанбыздар енді. Бүтәнлері жемірлі біткән еді, мұна шүзіні алып қайтып, біз әні қай өрелерінде ремонтлап, основном bütün шестералары нелер өзінеке мұна шүні алып қайтып, ғасыр ярымлық тегерменіміз бар. Фәнир Галимов әлеге гүзәллекне һәм байлыкны күңеле кушканга эшли, күңелеңне биреп эшләгән эшнең нәтиҗәсе дә сөендерә. Ираклардан килгән кунакларның таң калган күзләрен күрү бәхет түгелмени? Татарстан Республикасының барлык дәүләт театрларда сезоннарын түгәлләп, бу елга ябып торып, җәйге ялга әзерләнә. Шул уңайдан без үзебезгә Галескар Камал исемле Татар дәүләт академия театр актерларын чакырдык. Айгөл Шәкүрова һәм Татарстанның атказанган артисты Раил Шәмсуаров. Коллегалар, саумсыз, хош килдегез. Исәнмесез. Сәламлымсыз. Раил Найлович, сез бүген бик матур кыз белән. Исәнмесез. Шул рәхмәт. Без инде шулай уйладык та, безне менә матур артистларга сокланырга, тагын бер тапкыр сокланыйга дип чакырганнардыр дип уйлап, шуңа килдек инде. Туганнар кебек хәтта. Раилгә кем дип дәшәсең? Раил абый дип. Раил абый. Ул чыннан да минем өчен Раил абый. Без менә театрга килгәч, башта күрешкәндә, Раил абый дип мин аны каршы алам дигәндәй. Классик каршы алам шулай. Димәк, сез ял итәргә әзерләнәсез, сезонны ябырга әзерләнәсез. Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Рәшидә Җиһаншинның менә шулай дип әйткән ул. Уф, арыдым, театрдан туйдым дип гомердә дә әйтмәгән. Менә шундый фикере бар. Сез нинди фикердә икән, яшь буын артистлар? Ордырдымы бу елгы сезон? Ордырдымы? Менә Айгөл җавап бирсен, аннары мин җавап бирәм. Ул яшь кеше, яңа заман кешесе, аның фикерләрен тыңлыйган. Белмим инде, мин ордырды дип әйтә алмыйм. Әлбәттә инде һәр эш менә ел дәвамында эшләгәннән соң отпускны күңел таләп итә, ләкин театр ордырта алмый. Чөнки без анда тамашачыдан энергия алабыз, үзебезгә туплыйбыз, ул безгә киресенчә ләззәт, тәм, илһам бирә дигәндәй. Һәм ул менә безне тагын да озаграк, күбрәк эшләргә Бу этәрә. сүзләрендә шамалап әйтергә кирәк, чөнки җәйге ялсыз, җәй буе эшләтергә җыеналар. Юк, менә шуңа әйтеп куйдым. Ел дәвамында эшләгәндә һәр кешегә ял итәргә кирәк бары. Аңа да карамастан. Башны ял итәргә кирәк. Башны. Сафландырырга кирәк, табигатькә чыгарга кирәк. Хәзер бит җәй, шундый рәхәт, сандугачлар сайрый, юкәләр чәчәк ата. Менә без беребез дә белмибез, әйме сезон кашан ябыла. Сезон Алла бирса, бу атнаның җомгасында Алла бирса. Җар. Гадәттәгечә зәңгәршел белән ачылып, зәңгәршел белән төгәлләнә. Шулай бит театр сезоны. Театр сезоныннан башка театрның бит әле хәзер ниндидер параллель юнәлеше барлыкка килде. Менә ул параллель юнәлешләрне турылар кисешмәгән кебек, бу параллель кисешә, чөнки театр артистлары, безнең артистлар, оркестр башкарган көйләргә кушылып концертлар оештыра башлады. Менә ул концертлар белән хәлләр ничегрәк? Ул концертлар белән шул Рөстәм Яхинның бер сүзеннән башлыйсым килә. Рөстәм Яхин ничектер әйткән булган, театр артистлары җырның опера җырчылары шикелле көчле тавышлары булмаса да, алар җырның мәгънәсен, аның тирәнлеген күпкә көчлерәк җиткерә беләләр. Әйбәт әйткән Рөстәм абый. Рөстәмнәр бөтенесе дә әйбәт әйткән. Шуңа күрә, менә безнең театрда 2 ел элек дип әйтим инде, барлыкка килде менә шундый спектакль, концертлар. Башладык без Рөстәм Яхиннан, һәм шуннан китте Муса Җәлил, менә алар беренчеләр иде, күптән түгел булды. Һәм миңа калса,
Июнь ахырында сезон не темаға бағышланып ябыла. Менә шушы концертлар сезоны. Демәк, сіз башта сезонны ябашаксыз, анар Тағын бір тапқыр ябашак. Тамаша. Концерт белән сендірәшәксіз. Инде безнең оркестрыбыз тәмамлый булачак, жүпләячәк дип беләбез инде. Анда шул элек җырлаган концертлардан җырларны җырлыйбыздыр дип уйлыйбыз. Мәсәлән, менә шыл дип әйттеләр, дейме? Чөнки актер кешенең улы менә юк, мин булдыралым дигән сүз юк. Менә сезгә дуэт шундук. Казаным, эй Казаным, һәр бер эштә зурдан казандың, шәһәрләрнең гүзәле син, җирнең гүя үзәге син, горурлыгы газиз Biz nişik cevap verek eken olmaz. Ay Zülfiyem, Zülfiyem sin, manzaranın bizəgəsi. Eskitkiş. Bunda сүзләрдә артык, шуннан да кулчап кына утырасы килә. Сезне тапшыруда кунакханәдә һәр вакыт җырлатып кына. Демәк инде һәрбер ниндидер даһи шәхесләр безгә багышлады димме? Хәзер ватанпәрвәрлек хисенә тулы концерт булачакмы? Патриотик җыр ишеттек менә хәзер. Бу безнең барлык солистларның бергә җырлый торган җыры Казан турында дигәндәй. Бар һәр кешенең шәхсән үзе җырлый торган. Менә Алла берсә, менә без сезонны япканда без җырлаячакбыз инде. Менә барлык концертлар дәвамында җырланган җырлардан һәрбер уңышлырактарын сөйләп алып инде. Юк, алар барысы да уңышлы. Фәрин мөтсә дә яхшы. Театрның алдагы планнары турында да сөйләшергә. Беләсезме әле? Беләсезме икән? Игълан иттеләрме сезгә? Безгә игълан иттеләр, якынча гына әйтә алабыз. Безнең менә хәзер Ситса туй дигән спектакль, Илгиз Зәйневнең спектакле, аны Айдар Җаббаров куячак. Без әле менә сезон ахырында аны күпме бар шул хәтледер күрсәтергә тиешбез. Без инде менә әле сезон августта ачылгач, шуның белән августта ачыламы ел? Без белмибез бит. Шулай дип әйттеләр, дөрес булса. Бу спектакльдә тагын мәхәббәт уйнаячаксыз инде. Анда сез бармы? Юк шул. Алина Мөдәрисова белән пар түгел малай бу? Юк. Аннары тагын бер-берне әйтмәкче идем. Менә хәзер бит инде эшкә китәбез. Без бит инде эшне бик сагынабыз. Без бит инде бик береккән эшкә. Һәм ул бит инде кайсы вакыт төшкә дә керә, артистлар да төшкә керә. Менә шулай кайсы вакыт театрдан әзрәк читтәрәк бармыйча торсаң театрга ничек икән анда, нәрсә икән, нишиләр икән, менә һәрбер артист бит инде үзен теге даһи дип уйлый бит инде. Миннән башка нишиләр икән анда дип уйлыйсың. Репертуар ничек икән, репертуарны тота алалармы икән дип уйлыйсың үзеңчә шулай. Кайсы вакыт эшең булмаса да барасың, шунда киләсең, синсездә булдыралар икән, шунда бүлмәгә кереп җырлап булса да әзрәк күңелең ачасың кайсы вакыт. Бу артистларга ял бирмәсәң дә булай. Юк, кирәк. Җәйге яллардан соң ул сагынып киләсең. Менә шулай да эшкә керешердәй булып. Яңа сезон гөрләп үтсен, җәйге ял әлбәттә инде сезгә яңа кешеләр биреп, шул яңа сезонны яңа кешеләр белән тагын киләсе ялларга кадәр әйбәт итеп уздырырга насыйп итсен. Амин, рәхмәт. Кыю адымнар ясарга курыкмагыз, яңа һөнәрләр үзләштерегез, йорт җитештерегез, агач утыртыгыз, гаилә корыгыз, балалар үстерегез. Әйтү әлбәттә җиңел, тик тормышта бүтәнчә булырга мөмкин. Тик сез бирешмәгез, һәр вакыт үсештә, яңарышта булыгыз. Тормыштан ем тауып яшәгез, гел уңай дулкында булыйк, барыгызга да күтәренке кәеф теләп, бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтләребез. Сау булыгыз.